Биккол ауылы имам хатыбы Рафаи Гереев быйыл зиратны түзекләндергәнгә куанычын яшерми. Аксакал авылы мәңгелек йортын карап җыештырып тора. Моңа кадәр аның коймалары нык тузган булган. Бикколлар зиратны үзара салым акчасына ремонтлаганнар. Сразу аның агитациясы алып бардык, зират тирәсенә диеп. Зират тирәсен тотарга диеп. Шуннан соң халык инде аңлады да бирегә булдылар. Алып бетерәсең аның акчасын, шуны хәтле ярты миллион считай, шундый төшәбит инде аның бәясе. Бәясе бар бит аның. Ну, элеке без тоткан идек, безнең сәләмә иде инде, яфаланып беткән иде, без ул зират белән яхшы булды инде, хәй булай тоту. Биккол авыл җирлегендә 177 хуҗалык исәпләнә, шуларда 472 кеше яши. Авыл җирлегендә 7 депутат исәпләнә. Референдумда 300дән артык кеше катнашкан. Үзара салым акчасын алдан ук зират кырыйларын ремонтлауга тотарга ниятләгәннәр. Халык җыйган акчага хөкүмәт тә өстәп бирә бит әле. 1 сумга 4 сум исәбеннән. Бу программаның уңайлыгын авыл халкы аңлый башлаган. Сайлаучыларыбыз һәрбер 18 яшы тулган балик булган кешедән 250 сум исәбеннән үз салым налогы җыйдык. Үзебезнең исәптәр инде ул 81250 сум җыелды. Шулай ук безгә дәүләт программасы нигезендә менә ул 4 тапкыр арттырып бирелде. 325 мең дәүләт бирде. Шулай итеп безнең 406,250 сум үзебезнең налог балды дип санадык инде. Һәм шушынарга зиярат тирәсенең 372 метрын тимер штакетник белән әйләндереп алдык. Бүген көндә әле безнең тагын 140 метр безне әйләндереп алырга материалыбыз бар. Киләсе елга тагын 71 метрга материал алып, тулысынча зиярат тирәсен әйләндереп тотып алырбыз дип уйлыйбыз. Биккол авыл җирлегендә киләсе елда да үзара салым акчасына Ленин урамында юл түшәргә һәм авыл уртасындагы мәйданчыкта парк ясарга ниятлиләр. Бу мәсьәлә авыл җыенында да күтәрелгән. Бу налогны инде 16 елда да җыярга дигән карарга килдек үзебезнең депутатларыбыз белән. Аның көнен дә билгеләдек инде, референдум уздыру көнен 8 мартка бәйрәм алдыннан концерт оештырып, референдум уздырып, шулай ук 16 елның 1 кварталында бу эшкә тотынырбыз дигән планнарыбыз бар. Авылларда хәл итәсе проблемалар җитәрлек, дәүләтнең бу программасының уңайлыклары шунда. Ул авылларны төзекләндерү, аның көн күрешен яхшырту өчен финансларны киңәйтергә мөмкинлек бирә.